Hürmetli internet караучылар, Зиланд ТВ каналының тамашачылары, biz bugün яңа сәхифә башлап җибәрәбез. Игътибар итсәгез, сәхифәбезнең беренче битендә пресс-мониторинг дигән дә бүлек бар. Бу нәрсә дигән сүз? Мәгълүмат чаралары, газеталар, журналлар, телевидение, радио һәм интернет нәрсәне күрсәтә, нинди кызыклы тапшырулар чыкты, ниндиләре начар, ниндиләренә яхшы бәя куябыз һәм ниндиләре кирәк, нинди басмаларны алдыралар, ниндиләрен юк, һәм нинди интернет сәхифәләренә күз салалар, ниндиләре юк. Бүген менә шул турыда без берничә эксперт һәм Казанлы белән сөйләшергә телибез. Һәм киләчәктә дә мондый фикерләр булыр. Кайберәүләр үзләренең яраткан басмаларының, телеканалларының, интернет сәхифәләренең адресын гына әйтеп туктар. Икенчеләре тәфсилләп үзләренең карашларын әйтер. Булар инде фәнни яктан да, медианы белү ягыннан да өлгергән, тирән шәхесләр һәм алар безнең эксперт булып чыгыш ясаячаклар. Бүген исә экспертларга гади генә берничә сорау бирдек. Сез нинди милли мәгълүмат чарасы белән кулланасыз? Нинди газет укыйсыз, нинди журнал, нинди китап укыйсыз, һәм нинди радио тыңлыйсыз, нинди телевидение тыңлыйсыз? Милли татар каналларын һәм нинди интернет сәхифәләрен карыйсыз? Аларның исемнәре белән җавап бирергә тәкъдим иттек һәм еш кына аларның күбесе караштыргалыйм, укыштыргалыйм диләр, ләкин өйгә газет алдыру, даими рәвештә телевизор кабызу, даими рәвештә интернетта үзеңнең яраткан сәхифәңне алып карау, уку, ул бик тансык һәм гыйбрәтле хәл икән. Һәр хәлдә беренче сорашу шундый нәтиҗә бирде: караучылар, сатып алучылар, өйгә яздыручылар без уйлаганнан азрак булды, ләкин алар бар. Шулай итеп, рәхим итеп карагыз безнең экспертларны.